Хәйерле кеш, исәнмесез, кадерле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясы канатасында чыгып килүче Ихлас балкыш дини иҗтимагый тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз затлы, нәзакатле хатын-кыз. Күпләрегезнең яраткан, үзенчәлекле тавышлы җырчы Татарстанның от казанган артисты Ландыш Нигмаджанова. Хәйерле кичләр. Хәйерле кичләр, шул кадәр шатбыз сезне күрергә. Мин дә бик шат, рәхмәт чакыруыгызга. Уфада сез Ландыш соңгы арада еш кына буласыз. Бу безне бик сөендерә. Соңгы арада гына түгел, Башкортстанда, Уфада гел яратып киләм бу якларга, сезне сагынып, тамашачыларны сагынып яратам бу якларны. Мин Айдар Ганиевичта эшләп йөргән елларда сез аның белән Кызыл розалар не алгышмасам җырлап бергәләп җырлап чыгып популярлык яуладыгыз дигән мин шулаймы? Шул менә Айдар абый белән беренче адымнарымны элек бит инде Йолдызлар фабрикасы дигән тапшыруда мин җиңеп чыктым да, аннары без зур-зур җырлар Йолдызлар белән җырладык. Һәм инде әлбәттә мин Айдар абый белән җырлауыма бик бәхетле. Шундый ашык кеше бит инде ул. Кешелекле. Әйе. Аның белән шундый башта куркыта бит инде беренче адымнарын сәхнәгә аяк баскач. Аны Айдар абы белән танышкач мин бик тынычландым, бик ул миңа хәтерлим концертта Кызыл розалар да бүләк итте. Сюрприз булып, ул гел шулай сюрприз эшләргә ярата. Аңа бик зур рәхмәт. Аягы җиңел булды. Сәхнәгә дә бик җиңел итеп кенә килеп кердем, Аллага шөкер. Шуңа күрә дә инде Айдар абыйны үземнең концертыма күрәсе килә. Чакырасыз инде. Аңлашылды. Ландыш, сәхнәгә килеп кердем дисез. Гомумән хатын-кыз, менә сез бит сәхнәдә 15 ел дәвамында эшләп килгән хатын-кыз, җырчы хатын-кыз. Хатын-кызга сәхнәдә җиңелме эшләү, авырмы эшләү, ничегрәк ул хатын-кызга сәхнәдә эшләү? Хәзер бер кайда да җиңел түгел инде. Җиңел түгел, ләкин дә инде мин гомумән дә элегрәк тә җырчы булам дип йөрмәгән идем. Табиб булам дип башта, хирург булам дип, нидер политологка да окып чыктым, мин Казан дәүләт университетын бетердем, инде мин күбрәк шундый политикага кирип киткән идем укуым буенча. Ләкин язмыш булгач, менә мин монда утырам. Ничектер кирип киткән мен. Менә язылган язмыш булса, шуңа күрә бик кыен булмады, җиңел килеп кердем. Әкрен генә эшлим. Бер кайчанда каядыр зур адымнар белән итмәдем, атламадым, әкрен генә эшләп киләм. Үз җаем белән генә. Димәк, үз җаегыз белән эшләп килеп тә тик бүгенге көндәге күпләр яраткан, күпләр белгән Ландыш Нигмаджанова исемен ала алгансыз бит әле сез. Аллага шөкер, тамашачым бар. Яраталар, үзем дә бик яратам. Үзем дә иҗади кеше булганмындыр инде. Шуңа күрә сәхнәдә озак еллар атлап барам. Миңа кызык булып китте, кадерле тамашачылар, сезгә дә шулай булдым икән. Ландыш мине аптыратты, дөресен әйткәндә, сәясәтче була язгансыз. Ә ничек менә сәясәттән кызык, димәк сез яшь балачактан җырлап йөрдегезме? Аның бит инде бары бер башы булырга тиеш. Балачактан җырлап йөрдем инде мин. Бик ләкин бер кайчан да уйламаган идем җырчы булам дип. Җырлап йөрдем. Яраттым. Безне әти үстергәндә дә инде хәзер менә минем балаларны уйнап гармунда шу айтып, без җырлый идерек, хәзер минем балаларны уйната, җырлата. Шуңа күрә җыр белән үскәч, күңелдә инде ул менә. Чиктер. Шуңа күрә шуна киткәндер инде. Беләсезме, сез әйттегез дә, әти мине җырлатты, балаларны җырлатты. Йолдызлар фабрикасы сезнең өегездә бит үзе. Йолдызлар фабрикасы өебездә, әйе. Алар инде мин иренәм бу җырны, юк, мин иренәм бу җырны. Дип хәзер бит инде балалар күбрәк интернетларда утыралар. Башта инде балаларга ук әйтеп куйдым, никакой телефон мен әйтәм, бер нинди телефонсыз, бер нинди уенсыз, менә җырлап, уйнап, авылда да инде алар уйныйлар гына, телефонда утыртырга мин аларны баштан ук утыртмадым, шуңа күрә куркып торалар инде. Бик кызык мила, бәлки кызыккан вакытта мин тотып калганмындыр, шуңа күрә интернеттан җырлар караштыргалыйлар. Менә бу җыр дип инде, җырларга нинди җыр матур дип инде, шулай итеп сайлыйбыз.
интернетте бит азыр бик көп жырлар. Кирасың да иске мотор жырлар бар. Ауыл киләре шуңа күрә шундыйрак баянга я бабайдан сырыйлар инде бабай бу җыр матур микән әйе бу без элек җырлаган җырлар әйдәгез шуны җырлап карыйк менә шулай итеп аралашып җыр сайлап шулай итеп җырлый без инде җырлашабыз сизге балалар турында сурауны соңрак берим деген идем. Бик яхшы әле сүзебез шулай балаларга хәзер килеп чыгуы. Чөнки мин сизгә ландыш зур рәхмәтләрне җиткергә тиешмен бу урында. Чөнки дөресен генә әйткәндә, 3 ел элек минем балаларым ничектер татар теле безгә нәрсәгә кирәк, менә син безгә татарча сөйләшә, татарча сөйләш дип әйтәсең, дип шулай итеп бунт күтәреп мәшкиле башладылар. Шул мизгелләрдә ничектер кул астыма сезнең сәхифәгезгә туры килеп, минем балаларым бит изге төшүндер. Сезнең балаларның үрнәге аша. Һәм бу беләсезме? Шуңа күрә мин уйлыйм инде, Ландыш Нигмаҗанова укытучы булса да, бүгенге көндә тәрбияче булса да, ул әллә кашан югары дәрәҗәләргә җиткән булар иде. Миңа калса, сезнең кебек иттереп бала тәрбияләүчеләр, бүгенге көндә бик күп түгел, сирәк димик инде, бик күп түгел. Әйтегез әле, тагын нинди принципларыгыз бар сезнең балалар тәрбияләүдә? Без алай принциплар куеп, нәрсәдер балалардан таләп итмибез. Ул ничектер автомат рәвештә киләдер инде. Менә безне ничек тәрбияләгәннәр әтиәни. Фәрит тә инде авылда үскән
Biz каникул жетиге ауылга кайтадырык. Мине ауыл белән татар авылларында үсеп, шиктер менә автомат рәвештә киләдер инде ул безнең балалар да шулай. 5 ел элек, 6 ел элек буладыр инде ул. Ауылда шулай ук үй сатып алдык. Безнең Фәрит ягында әниләр янында нигез аларга кунакка кайтып йөридерек. Хәзер инде янында гына үзебезгә йорт сатып алдык. Хәзер әниләр безгә кайта инде. Элек бит инде әбиләр бабайларга кайтадырек авылга, әтиләргә. Хәзер инде үзебезнең төп йортыбыз баранда өйгә безгә кунакка киләләр. Шуңа күрә авылда үсәләр. Каникул җитегә балалар авылда һәм икенче көнне мәктәпкә дигәндә генә кайтабыз без. Авылда. Бигрәк тә пандемия вакытында бик озак тутырга туры килде. Бер 7 айга без авылга кайтып киткән икән, шунда яшәдек. Бер нинди чит илдә кирәкми, бер кайда барасы килми. Рәхәт авылда. Ауылда рәхәт ансаңлашла, җәйләр бу дисез. Сезнең бит инде барыбер гастрольләргә чыгуыгыз еш кына. Ул вакытларда балалар ул йортка кем күз кулак булып тора, балаларга кем күз кулак була. Ул вакытта әтияни бар. Минем әтияни, әтияни пенсияда бит инде. Алар әйтәм бит безгә кунакка кайталар да, аларга да рәхәт. Анда эш, авылда эш бетми бит инде. Шуңа күрә балаларны карарга үзләре безгә кайталар. Балаларын бер каяда каядыр калдырып, алай итеп йөрмибез. Ә без инде миңа кирәк вакытта мин кайтып китеп йөрим. Хәзер инде бар бер күпкә җиңелрәк, чөнки элеккеге артистларыбыз, менә безнең әни сөйли, Фәритнең әнисе, минем кайнанам, әнием Дәрима Ибраһимова, ул әйтә без айлар буена чыгып китәдерек. Менә Фәрит бер ай буе калалар үзе ашарга пешереп, мөмкиндер караштыргалыйдыр инде. Хәзерге вакытта анысы әйбәт инде без инде китсәк, шул иртә белән китеп, кич кайтып, яисә икенче көнне барып кайтабыз. Игә. Шу әйтеп йөрибез инде. Юлда инде, юлда. Безнең гомеребез юлда үтә. Ләкин дә инде шулай яшибез. Ялгышмасам, балаларыгыз да барыбер шушы җир моңга тартыла. Әлегә дә баягы бабалары турында әйтеп үттек бит инде. Уйлавымча, генетика дигән әйбер бик көчле бит ул. Бер көнне килеп, менә сезгә Лейлә, Әнвәр, әни, әти, біз жыршы болабыз десәләр, сезнең реакцияң ни булачақ? Мин алай бер қашанда сен менә бу өлкәгә кереп китәсең, сен бу өлкәгә кереп китәсең, сен булай буласың дип без алай итеп сөйләшмибез. Язылган инде ул кем буласың? Исән сау гына булсыннар, иң мөһиме исән сау, бәхетле булсыннар балалар кем булсалар да, тынычлыкта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын, шуңа күрә алай кем булсалар да язылган инде ул. Кабул итәчәксез инде, әллә кем булам дисәләрдә, кеше булсыннар дисәләр. Кеше булсыннар иң мөһиме, тәүфиклы булсыннар балалар.
Тәрбия темасына кайтып, менә шушы тәүфиклылык мәсьәләсеннән миңа калсаландыш балаларыгыз сезнең менә шушы әйтәм бит күпләр өчен мисал булдыгыз бит. Бигрәк тә шушы пандемия вакытында сез күпләргә үрнәк булып тордыгыз гаиләгез белән. Шуңа күрә әйтәсем килә, сез үз мисалыгызда да тәрбиялисез кебек кал балаларыгызны. Шулаймы бу? Әйтәм бит ниндидер менә таләпләр юк мөнишектер менә үзеннән үзе инде ул. Балаларга үйрәтәм мин, тиге без үйрәтәм кайсы яктан ярамый икән аңлатабыз без ярамый дип. Балаларны иркәләп үстермибез. Анысы дөрес. Иркәләү дигән әйбер юк. Кайбер вакытны сүгеп тә атабыз. Кирәк вакытта кочаклыйбыз, үбәбез. Менә кирәгенчә. Ләкин ярамый дигән әйберне мин аңлатам, җиткерергә тырышам балаларга. Мин күбрәк әтисе йомшағырак. Безнең әтисе әйтеп куйса, әкрен генә әйтә, кычкырмый ул безнең бик тыныч. Ләкин әйтсә, бары бер мичектер балалар, ага, нәрсә дип. Ә мин бары бер әйтергә тырышам. Ну без бер сүздә Фәрит белән, чөнки бер сүздә булмасаң, кайбер вакытны бит инде балалар бар шундый балалар әнисенә килә, әнисе юк дисә, бара да әтисенә сорый. Әйе. Ләкин алай булмый. Гаиләдә гомумән капма-каршылык килеп чыга бу очракта. Безнең шуңа күрә Фәрит бер тапкыр әйтеп карады балалар. Менә шулай шулай. Әнидән сорадыгызмы? Сорадык. Нәрсә диде? Юк диде. Димәк юк. Менә бер сүздә булырга тиеш дип уйлыйм. Шунысы да бик мөһим гаиләдә. Бер сүздә булмасаң, аннары балаларның аһа, болай эшләргә ярый икән, болай ярый икән дип ниндидер фикерләр уяна шуңа күрә. Бер сүздә булсаң, әйбәтрәк тәрбияләргә. Җиңелрәк бергә. Гомумән, менә хәзерге заманда бигрәк тә шәһәр кешеләре бит инде балаларга тел өйрәтеп булмый, ул булсын башкорт теле, ул булсын татар теле, ул булсын чуваш теле, балаларга тел өйрәтеп булмый диләр. Сез дә бит Казан шәһәрендә яшәсәгез дә, алай булуга карамастан сезнең балаларыгыз ис китмәле, күп кенә зур кешеләрдән дә яхшырак татар телендә сөйләшәләр. Менә ничек иттереп балаларга татар үз туган телләрен өйрәтергә? Үз туган телләрендә ничек сөйләшсеннәр алар? Нәрсә эшләргә? Мин алай итеп кешегә киңәш бирә алмыйм инде. Һәрбер кешенең үзенең канунлары, законнары гаиләдә. Ләкин өйдә татарча сөйләшмәсәң булмый ул. Безнең дә балалар урыс балалар бакчасына йөрде. Балалар бакчасына йөреп, алар тиз өйрәнәләр рус телен. Ләкин өйдә сөйләшмәсәң, менә баштарак Ләйлә бит инде 2 яшьтән китте балалар бакчасына. Кайтты да нидер рус сүзләре әйтәдер. Ә мин әйтәм, мин сине аңламыйм. Шуннан китте инде. Минем белән әйтәм, өйдә татарча сөйләш. Мәсәлән, Ләйләне әйтсәк. Һәм шуннан инде алар беләләр. Әйе, кайталар, безне күрәләр татарча. Хәзер инде без татар мәктәпләрендә укысалар да, менә беренче сыйныфтан Ләйлә белән Гомәр беренче сыйныфта инде, Ләйлә икенче сыйныфта, Әнвәр инде 5-нче сыйныфка күчте быел.
барыбер күренә менә балалар бер-берсе белән русча сөйләшәләр. Татар мәктәбендә укып та. Сөйләшүен барыбер бик күп бала сөйләшми. Шуңа күрә аралашалар, шуннан гына бәйләнеп китә ул. Ә идә татарча сөйләшсәң, нидер әйтәм бит, менә нидер рамкага дип тыгып куйсаң балаларын бәлки җиңелрәк булыр. Татарча бәлки сөйләшерләр күбрәк. Шуннан китә инде. Без идә сөйләштек. Ә була инде кеше белән аралашканда, беләм инде бик күп кеше татарча сөйләшми, аралашмый. Ләкин дә теләк булса, бары бер катырак тотырга кирәк. Менә шулай. Ничектер мин белән татарча гына сөйләшеп, идә татарча гына сөйләшү, шуннан бала әзгенә тәрбияләнә дип уйлыйм инде. Зур рәхмәт. Кадерле тамашачылар, инде окуанырга сезнең дә сәбәпләрегез юктыр кебек. Шулай бит без гадәттә менә безгә дәүләт бирми, рөхсәт бирмиләр диләр. Ә һәр вакыт ул гаиләдән башлана. Бөтен нәрсәнең дә башы ул гаилә. Яхшылыкның, игелекнең дә, начарлыкның да барыбер һәр беребез үзебезгә дә күз салсак, карасак иде. Инде Лейлә, тагын бер соравым бар. Без сезнең белән шушы Айдар Галимов белән башлап җибәргән Кызыл Розаларны да сөйләдек. Һәм белүебезчә ул вакытта ук сезнең тормыш иптәшегез Фәрит Таишев сезнең продюсерыгыз иде. Бүгенге көндә сез менә продюсерлык эшен сезнең өстә эшне кем алып бара? Шулай ук Фәрит дәвам итә бу юнәлештә ничек эшлисез сез? Әйе, Фәрит Таишев минем генә продюсерым түгел, бик күп җырчыларның продюсеры булды. Аны бик күп артистлар хәзер дә сагынып ала, хөрмәт иттеләр. Ләкин инде ул икенче өлкәгә китте. Әле бергә эшләгән вакытта да мин калдым шул эстрадада. Китте. Икенче алар хәзер медико-инструменталь яктан эшләр, медико-инструменталь заводта алар стоматология буенча, медицина буенча китте бүтән өлкәгә. Ләкин дә инде без күп кенә банкетларда кайбер вакытны Фәрит Насырайлар бергә чыгышлар ясыйбыз. Кайбер вакытны бәйрәмнәрне бергә алып барабыз. Үзем генә түгел, Фәрит миңа бик күп булыша. Һәм хәзер дә продюсер булып ул минем белән генә эшли. Ә сезнең белән? Безнең белән эшли. Инде бергә җырлар да иҗат итәбез без. Шуңа күрә ничектер ияләшкән дә инде аннары барыбер бит инде ир белән хатын бөтен нәрсәне уртага салып сөйләшә. Планлаштырабыз, кием буенча да нәрсә кирәк, бу җырга нәрсә туры килә, ничегрәк чыгыш ясарга барысы бергә инде бөтен иптәш кызым шикелле инде Фәрит Таишев. Шуңа күрә бөтен нәрсәне дә бергә. Бергә эшләү димәк сезнең мөнәсәбәтләргә тискәре йогынты ясамый диясегез килә? Юк, булыша гына. Рәхмәт аңа. Бөтен кеше дә болай мактана алмый бит. Юк, Фәрит, сез бик кыен булар ие, шуңа күрә без бөтен нәрсәне дә. Безнең уй фикерләребез дә ничектер туры килә. Менә бер-беребезне тапканбыз инде теге бер әйтәләр бит әле бер бөтен кеше булып яшибез, Аллага шөкер. Бу бик сөенечле хәл. Чөнки сезнең кебек гаиләләр, алар бармак белән санамалы. Шуннан соң беләсезме, тагын бер мәсьәләдә мин сезгә сокланам дияргә мөмкин. Ул да булса сезнең кайнанагызга мөнәсәбәтегез. Татарстанның халык артисты Рима Ибраһимова сезнең кайнанагыз. Күпләрнең, меңнәрнең яраткан җырчысы бит инде ул. Бер эпоха, үзе бер эпоха. Ничек сез шушындый мөнәсәбәтләр булдыра алдыгызландыр? Сез бит аны күп интервьюларыгызда әни минем кумирым дисез. Ул чынлап та шулай, чөнки ул бөтен, менә әйтәм бит, аны бөтен кеше ярата, бөтен кешенең кумиры, чөнки ул бик гади кеше. Менә бик гади. Без аны белән төрле темаларга сөйләшәбез. Ул шалтыратканда да миңа шалтырата. Мин Фәриткә шалтыратмыйм, инде барыбер синең белән генә хәл итәргә куша ал дип миңа гына шалтырата да без сөйләшәбез. Бик җиңел кеше. Рәхмәт әйтәсем килә, ул бик балаларын әйбәт тәрбияләгән. Фәрит, минем өчен Фәритне әйбәт итеп тәрбияләгән. Бик якын күрәм, үзе дә мине бик нык якын күрә ул. Бик гади һәм бик ничек дип әйбәт күңелле кеше. Ул беркайчан да начар уйламый кеше турында. Ул бит инде бик күп кенә җырчыларны да укыткан. Шулай ук Данир Сабировлар барысы да әнидән үткән. Ничектер яраталар аны, чөнки ул чынлап та гади һәм үзенең укучыларын ярата.
Bir qoşanda bir kim turunda naşar işitkenim yok hem yarar indi. Nerse bulsa da mine nidir ul naşarlıqnı körmi, yaxşılıqnı gına körə bilər. Şuna görə bütün kişi ona tartıla. Hem şuna görə ul bik jingil kişi. Onun nişik turan bilen qorxu hissi də bulmadı. Nerse bulsa da bizge yani bik nıq yerdən etə kengəş kerek bulsa da, nerseler kerek bulsa da biz indi mine Әнилер білән, менің әнилер әті білән енді Фәриднің әнісі бірге-бірге-бірге мұнаш айтып сүйләшіп, ұртаға салып, әйді шулай айтабыз деп, бір сөзге келәбіз де шулай шейтабыз енді. Аллаға шүкір. Фәриднің сіздің ата-анағызға да мүнәсәбетті оңай демек? Оңай, әлбәтті енді. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Түріше бұла шумағына сұрауым әлбәтті. Йоқ, аллаға шүкір, бек дұстат отырабыз, көстемесін. Ландыш, балалар темысына, сәхна темысына қойтып, мені сіз бетінде көп көне шығашыларығызны қазір балаларығыз білен біргеде. Ясыйсыз, әтті концертларығызға да балаларығызны олып келесіз шылай бет? Әй, ғайлы концертында қойыштырға аладық, біздің ғайлы концерті біз бар, әй, қойдық біз аны, Уфада да қойған ең. Ғайлы концерті деп аталды ол, ол бір екі ел әліктір, мені, аннары концертлар тоқтап тұрды бетінде біраз. Бұй ұлы да енді 20 апрельде Лейлі білінен бір келі. Лейлі алып барушы боларақ та әнді, әнді әзгені өзінің үлішін кірді. Хаминден бір де жүрлі. Әбілай ғайлы концерті деген өзі біздің программы біз бар. Яңа программылар әлі әзірліп тағын келір біз ала бірсе, дүниялар тұныш болсын. Ең мүхімі шығы. Шынлапты дүниялар тұныш болсын. Бүгінгі күнде бүтін өзінде, бүтін барлығы бізінде тілегі шығы. Ландыш, енді тапшыру бізіні озағына да яқынлаштырабыз. Сізінің тамашашыларға болған тілегіңіз. Сізінің әйтер сөзігіз. Ғымымен мен қалса сізінің әйтер сөзігіз бар. Шынки сіз үрнек көплер үшін үрнек әйтуімше. Шыңа көрі сізге сөз. Рахмет. Бік көп комплиментлар ясалығыз мен. Ең мүхімі енді мен нәрсе тілім. Уфа тамашашысына, Башкирия тамашысына мен сізіні бек яраттам, құрмет етем, гіл сізінің яқларда. Біз енді бары бір бүтін, татар халқы, мұсылманнар. Ең мүхімі мен есенлік саулық тілесім келі барлық кішіге. Шынки есенлік саулық болмаса, башқа көзге бір әйбірді көрінмей. Шыңа көрі есенлік саулық, именлік, тынышылық, дүния тынышылығы. Ғайлы бәқітті барысына да бәқіт тілейм, ақы бәқітлер. Хәм шулай гіл көрішірген насып болсын, енді көрішіп тараған насып болсын. Дұстату ешесіне бүтін қалық. Исәнлікті көрге ясын. Исәнлікті салықта көрішірге ясын. Амин шулай болсын. Амин шулай болсын. Қадірлі тамашашылар, бүгінгі қонағымыз зәуқлы, өз стилі болған жыршы, Татарстанның атқазанған артисті Ландыш Нигмаджанова болды. Бүгін біз Ландыш білен көпшілік ғойле темысына, балалар үстіру темысына қағылдық. Шынке шынлапта Ландышның бұл темыға әйтер сөзі бойтық. Сіз енді оны социал шелтерлерінде қорап барасыздыр, шылай бет. Енді қадірлі тамашашылар әйтер сөзім шул. Зинхар, өзі бізге қорық бірінші шырақта. Өзі бізге қорып, ішіміздегі шисталыққа қорып, Әм Ландышнығы көбік, оқылы, тәуфиқлы балалар өстіреге өссін бар шабызғады. Келесі шырашқанға қадар, сау болығыз!